Ракая Зайдулла, сабан төселгесе, bir нәҗию. Бөтен авыл купкан, аяклар келәш, капкаларның авазы ярылган. Бирнәне ярышта катнашучыларга өләшәселәр икән. Иң залтлары җиңүчеләргә батырларга. Әйдә, без дә бирнә җыябыз, диде Әмир Арсланга. Мамалайлар бирнә җыючыларга кушылды. Менә бер әби арбага йомырка тутырган кәзине салды. Бәхеттәге шушы йомыркалар кебек түгәрәк булсын, дип дуга кылды. Шул чакта каршы йорттан бер кыз йөгереп чыкты да бирнә җыючыларга кызыл башлы чиккән сөлгәй сузды. Җиңүчегә диде, Арсланга ниндидер серле караш ташлады бугай әле. Энҗе бу, бергә укыйбыз, диде Әмир. Нигәдер мактанып, бу мизгелләрдә Арсланның бик тә җиңүче буласы килде.